Агымдагы мал кышлату чорын Агыйдел җәмгыяте эшчәннәре яхшы әзерлек белән башлап җибәрде. Җитәкчелек тарафыннан тиешле таләпләр куелуы, терлекчеләрнең йөкләтелгән эшкә җаваплы каравы нәтиҗәсендә һәр участокта ныклы тәртип тәэмин ителә. Җәен, мәсәлән, фермаларда үз вакытында ремонт башкарылган. Терлекчеләрнең хезмәтен җиңеләйтү максатында фермаларда сөт үткәргеч урнаштырылган. Тирес түгү механизмнары каралган, идәннәр бетоннан, аның өстенә җилем келәмнәр җәелгән. Тәрәзәләр заманча еврога алыштырылган. Малларның рационын дөрес оештыру нәтиҗәсендә югары продукция алуга ирешелә. Җәмгыятьтә бу җәһәттән эш җайга салынган. Йонны товарлыклы сөтчелек фермасында барлыгы 649 баш эре мөгезлек терлек исәпләнә. Малларга сенаж, силос, катнаш азык бергә кушылып, моно азык ясала. Нормалары азык баклагычта рационга ярашлы буталып, таратыла. Бу эш механизатор Алмаз Талиповка ышанып тапшырылган. Уңган эшче даими рәвештә җәмгыятьнең район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталары белән бүләкләнә. Монокорм малларга көнгә 2 тапкыр, савым сыерларына һәр башка 30, таналарга 25 кг исәбеннән бирелә. Моннан тыш улакларыннан су, тоз өзелми. Шул рәвешле сөт сыйфаты да күпкә яхшыра һәм күпчелеге 4% майлылыкта югары сыйфат белән реализацияләнә. Фермада 3-2 савым сыерлары һәм бозаулату тораклары бар. Көздән һәр башчасында ремонт эшләре башкарылган. Бозаулату бүлегендә бүгенге көндә 38 баш сыер асрала. Биредә маллар бозаулагач 15 көн тәрбияләнә. Аларны Галия Габдулхакова карый. Аның җаваплыгында сыерларны савып, яшь үрчемгә сыйфатлы сөт бирү, рационны баланслап ашату, торак температурасын саклау, чистарту, зооветеринария таләпләрен үтәү. Бозаулардан алынган тәүлеклек артым 700 грамм тәшкил итә. Яшь бозауларны Әлфия Шәйхмәтова тәрбияли. Үрчемнәр арасында мал үлеме очраклары теркәлми. 9 ай эчендә җәмгыять буенча 16065 центнердан артык тулай сөт җитештерелде. Гомум күрсәткечләр үсешенә савучылар Әлфинә Мәҗипова, Галия Габдулхакова, Рита Шәйхетдинова, Хәнә Мирсаитова, Зиләрә Гыйльманова зур өлеш кертә. 2015 елда берләшәбез шу Агыйдел җәмгыятендә инде алай эштән канәгатьбез. Менә 64 сыер үзем хезмәтләндерәм. Алай эштән зарланман юк. Шо, иптәшем ярдәм итә, менә бер үзем эшләйм. Иптәшем ярдәм итә. Инде үземә алай зарланмыйбыз. Җитәкчеләр дә нитеп тора, ашлыгын ашыкса, бозау чалып торабыз. Үзегез мал асрайсызмы? Үзебез мал асрайбыз, шу эш хакына үзебез бозаулар алабыз. Ашлык бирәләр бит инде менә күпме кирәк безгә алай бирмәй калмайлар инде күпме кирәк бирәләр. Шуңа үзебез үстерергә тырышабыз. Мал асрайбыз. Шуның белән дәртләнеп эшләп йөрибез инде. 64 сыер дигез, авыр түгелме соң бер үзегезгә генә? Авыр түгел, үрәнгәч авыр түгел. Менә 9 ай үзем эшләйм инде. Напарницам пенсияга киткәннән бирле, ул пенсияга китә эшләде инде. Шуңа олыгайгыш китте дә, үземә генә калды. Әлегә дә баягы савучылар җитешмәй. Шуңа инде эшләйбез инде. Ну иптәшем нык ярдәм итә инде. Менә ул үзе тегермәндә эшләй дә, аннан соң минем кара килә дә ярдәм итә инде. Аның исеме ничек инде? Радик Мусипов. Ва эш шартлары әйбәт инде. Эш шартларыннан алай зарланмыйбыз инде. Эш хакын биреп торалар. Әйбер сорап керсәң бирәләр. Ансына инде теге каршы килгәннәре юк. Җитәкчеләрдән канәгатьбез. Ферма мөдире дә алай бездә теге хуплатына тора. Ансы әйбәт. Зарланырлык түгел инде. Кул белән эшләсе юк инде. Ну менә монда кул белән эшләмәйбез. Җиңелрәк. Элекке кебек, элекке опалар эшләгән кебек инде бездә алай авыр түгел. Шуңа инде эшләргә тырышабыз. Авыр димим инде. Но яшьләр дә ул теге сыер саву дигелектән авыр эш дип саныйлар бит инде. Алай димәсеннәр, менә килсәләр, күнмәсләр идеясен килә инде. Эш тапмаган кешеләр бар бит инде, барыбер дә эшләсәләр. Үзем булай 2 эштә эшләймен, барыбер менә җитешәм бит инде. Шуңа авыр дип әйтмим инде. Терлекчеләр Рушан Шәрәфетдинов, Фәнзил Муллакаев, Айрат Сәйдгәрәев, Рәмил Хәйертдинов маллар рационына зур игътибар бирә.
Фермаларда зоовет таләпләр төгәл үтәлә, дип билгеләде безне фермада барган эшләр белән якыннан таныштырып йөртүче җәмгыятьнең баш зоотехнигы Рөстәм Акмалов. Малларда чирләргә каршы вет препаратлар үз вакытында кайтарылып, вакцинациялар үткәрелә. Малларның баш санын саклап калуда, авыруларны булдырмада участок вет врачы Гөлүз Габидуллинның зур өлешен билгеләп үтте. Гомумән, малларны уңышлы кышатып чыгару өчен һәр мал башына уртача 45 центнер исәбеннән азык запасы булдырылган. Күренүенчә, әлеге фермада җитештерүчәнне эшләү өчен яхшы шартлар булдырылган. Мал траклары коры, чиста, ясалма орлыкландыру пункты һәм башка ярдәмче эш бүлмәләре бар. Фермаларда резервлар җитәрлек. Бу күрсәткечләр хуҗалык өчен чик түгел. Агыйделләр ирешелгәннәрдә генә туктап калмас. Җәмгыять икътисадын ныгытуга юнәлтелгән позицияны тагы да яхшыртыр дип ышанасы килә. Гүзәл Фатхуллина, Маяк редакциясе, Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.